біздің 20-ден артық түр сыр жетіштіребіз. Сыр, ағаш һәм күн эшләнмәләре, бизәнү әйберләре. Буларның барысы да Татарстанда жетіштірілген. Эшмәкәрләр йорты каршында бүген зур күргәзмә оештырылган иде. Монда тәкъдим ителгән сырларны Гомәровлар жетіштерә. Фермалары Питрәш районында урнашкан. Оятқылыкны чит илдән алсалар да, әлегә санкцияларның йогынтысы сизелмәде диләр. Франция һәм Италия закваскаларында эшлибез без, әлегә запаслар бар? Минемчә, җитештерүчеләр Россиядә бак җитештерүчеләр дип әйтим. Бар һәм әлбәттә альтернатива шундый булачак. Эшләргә тотындык полноценно. Кискене теге елны. Станокларны инде җәйкене алырга тотынган идек, кызларга тотынган идек. Кенене где-то 200 парлар ясыйбыз. Яңа икътисади шартларда берләшү аеруча мөһим дишмәкәрләр аерым-аерым сату итүгенә түгел, ә очрашып фикер алышу, тәҗрибә уртаклашуда мөһим. Эшмәкәрләрне һөнәри бәйрәмнәре белән президент котлады. Татарстанда хәзер 166 мең кешенең үз эше бар. Әлеге сан буенча республика Идел буе округында беренче урында тора. Гомумән алганда бездә урта һәм кеше бизнес өлкәсендә 800 меңгә якын кеше эшли. Предприниматель — это наша основа, это наша главная задача — создать мощный средний класс, поддерживать это движение. Я считаю, что на федеральном уровне сегодня очень много делает в части поддержки в республике. Президент әйтүенчә, эшмәкәрләргә ярдәм чаралары күп. Федераль үзәк бу мәсьәләдә төбәкләр белән актив эшли. Россиягә карата санкцияләр кертелгәч, үзебезнең җитештерү мөмкинлекләрен арттыру ихтыяҗы туды. Эшмәкәр Айдар Гатауллин чит илнекен алмаштыруга саллы өлеш кертергә җыена. Шушы көннәрдә ул катнаш ризык, ягъни комбикорма һәм премикслар җитештерә башлаячак. Шимал үзебезнеке булачак, шулай ук Хиндстан, Төркия белән хезмәттәшлек итмәкче. Импортны алыштыру максаты белән Орчада тәүлегенә 150 тонна җитештерә торган завод җибәрдек, төзедек. Оборудованиеларны турыдан-туры сатып алдык. Бүгенге көндә узканалаткалар бара, май ахырында эшләп җибәрергә планлаштырабыз алайса. Айдар үз заводын Орчаның сәнәгать паркында төзегән. Төзелеш беткәч, шул җирне сатып алырга була. Әмма министрлар кабинеты быел җирләрне кадастр хакы буенча 100% бәягә сатып алу карарын чыгарган. Гади итеп әйткәндә, элек 600 мең сумга сатып алып булса, хәзер 5 миллионнан артык. Эшмәкәр президенттан бу мәсьәләдә ярдәм сорый. Мы вынуждены эту землю сейчас выкупить где-то более за 5 миллионов рублей. Президент икътисад белән җир һәм милек мөнәсәбәтләре министрлыклары җитәкчеләрен урыннарыннан торгызды. Зачем вы подняли это? Зачем нужно было это делать? У нас вон бездельники выкупили землю, ничего не делают, да? И ничего не можем сделать. Люди пришли, построили завод, взяли кредиты, значит, это. Но это же земля работает. Все равно налог же они будут платить. Давай более внимательно посмотрите, вам и вам, Митхат. Зачем вы там, где не шешется, это придумываете? Алсу Кузнецованың бірнеше бизнесы бар. Әйтик, туристлық агентлығында ол Россия бойынша саяхатлар ойыштыруға үстінлік бере башлаған. Ресторанында исе менюны өзгерткәннәр. Хәзер ондағы ризықлардың барсы да өзіміздегі азық-түліктен әзірләнә. На самом-то деле мы недооцениваем потенциал того, что производят. Без узбекистана жетештерілген азық-түлікке тиешілі ықтибар беріп бітірмейбіз. Юғары әзірлікле ашсу ұсталары олардан міне деген ризықлар әзірлей ала. Элек паштет Сүлейман балығынан болса, қазір құрбан балығынан да бар. Ол да бик тәмлі. Был паштет из лосося, стал паштет из леща. Но это тоже очень вкусно. Алсу Кузнецова президенттан Узек банкның төп ставкасын кимету белән бергә ташламалы кредитларның да ставкасын түшіруне сұрады. Кеңешмәдә моны мөмкин эш дидләр. На самом деле это очень важно. Каждый процентный ставка — это деньги. Яршаладан Рустем Зиннатуллин компьютер техникасы һәм смартфоннарны ремонтлау белән шөгыльләнә. Рустем «Бизнес без границ» дип аталган махсус курс узган. Ул сәламәтлек мөмкинлеге чикле кешеләргә үз эшен ашарга булыша. Үз мәшгуль бу проектны федераль дәрәҗәгә күтәреп, башкаларга да ярдәм итәргә тели. Уважаемый Рустам Нукалевич, прошу поддержать инициативу наставничества для таких же людей, как я, чтобы они развивались, чтобы были уверенными, и все у них получалось. Президент тәкъдимне хуплады һәм Дәүләт Думасындагы Татарстан депутатларыннан бу эштә теләктәшлек сорады. Если мы правильно донесем, нет такого чиновника, самый этот замерзший чиновник, который стоит от этого.
Мұннан тұш ұшырашуда электротехнологиялар өлкесіндә білгішлер әзірләу, ішмекерлерге маркетплейсларға шығарға ярдәм ету, сәлеметлік мүмкінлігі шекілі балалар үшін езу майданшықларын болдыру турында сөйлештілер. Татарстан ішмекерлікні алып бару үшін оңайлы түбәкләр есімлігіндә дә сизелерлік үске көтерілген. Узған ел республика 60-шы болса, бұл ел 4-шы орында. Илгишә Куров, Илшат Мөхәмәтов, Яңа ғасыр каналы.